Эфирде Татарстанның күн якыншығыш хабарлары студияда Резиде Шамсулина. Исәнмісіз, бүгінгі программада. Әлмәт Үзәк район хастаханәсендә ремонт эшләре дәвам итә. Төзүчеләр реконструкцияның түгел тәмамлану вакытын әлегә әйтмиләр. Вокал буенча конкурс һәм бокс турниры Геннадий Денисов истәлегенә тагын нинди чаралар оештырырга планлаштыралар. Сотып алып ремонтлаган һәм менә инде 30 ел дәвамында автоюриш колоннасын җитәкли Лина Горскилы үзенең ретро автомобилендә җиңү парадында катнаша. Салкын яз чәчү графигына үзгәрешләр кертте. Кайбер хуҗалыкларда ике сменада эшлиләр. Язгы бодай, арпа, сабан, борщак, көнбагыш, горчица чәчәләр. Шул ук вакытта район башлыгы Тимур Нугуманов файдаланылмый торган җирләр буенча тәнкыйтен белдерде. Районда бу 11 мең гектардан артык җир. В моментовское сельское поселение самая большая цифра неустребованных земель. И динамика 4% это говорит о том, что практически нет динамики. Также очень большие цифры Новой Каширова, нулевая динамика, Новоникольск, тоже большое количество, Старомихайловка, но там в Старомихайловке движение идет. Мы видим, что работа организована, и Емашах практически нет движения. Әлмәт районында шәшу вакытында студент халяк булганнан соң хуҗалыкларны тикшерделәр. Комиссия техниканың торышын бәяләде. Бу хакта шәһәр активы киңәшмәсендә авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе башлыгы Фәнис Шәрәфиев хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, фаҗига 4 майда көндезге сәгатьләрдә булды. Шәшу эшләре вакытында 19 яшьлек эшче шәшкеш механизмына эләгә, авыр җәрәхәтләр алган зыян күрүшене хастаханәгә китергәннәр. Тик ул шунда вафат була. Халяк булышы Сарман районында яшәүче аграр көлиәтенең 3-нче курс студенты. Әлмәтлеләр махсус операция зонасындагы хәрбиләр өчен гуманитар ярдәмнең яңа партиясын җыйдылар. Бу юлы йөк алга батальоны полкына китә, дип яза Әлмәт муниципаль районы башлыгының матбугат хезмәте. Хәрбиләргә ярдәм итү өчен саклагы челтәрләр, гигиена кирәк яраклары, азык-төлек, поролон, мишләр ясау өчен банкалар һәм башка күп нәрсәләр җибәргәннәр. Әлмәт Үзәк район хастаханәсендә ремонт эшләре дәвам итә. Хәзер төп корпусның 2-нче катында эшләр бара. Подрядчылар инженерлык шелтәләрен җәю белән мәшгуль һәм бинаның эчке өлешен бизәү өчен әзерлиләр. Ремонт барышын район башлыгы Тимур Нугуманов бәяләде. Төзүчеләр реконструкцияның төгәл тәмамлану вакытын әлегә әйтмиләр. Задача этим летом уже. Жәйге безнең бурыч 2-нче катны тапшыруга әзерләү, эш актив темплар белән бара. Үзәк район хастаханәсенең төп корпусы мөмкин кадәр тизрәк заманча һәм уңайлы булсын өчен ремонт барышын контрольдә тотабыз. Вокал буенча конкурс һәм бокс турниры якыннары һәм дуслары Әлмәттә Геннадий Денисов истәлегенә берничә чара оештырды. Сугышчан туганлык җитәкчесе узган ел вафат булды. 2024 елда барлыгы 100-дән артык катнашучы җыелды. Конкурс узган ел барлыкка килде. Ул вакытта аны Әлмәт музыка көлиәте педагоглары һәм сугышчан туганлык оештырды. Геннадий Денисов жюри әгъзаларының берсе була. Быел конкурс аның исемен йөртә һәм аның истәлегенә багышлана. 2024 елда конкурста катнашучылар саны 2 тапырга күбрәк булды. Настолько был скромен, он был просто обычный человек, он никогда не кичился ни орденами, ни своим опытом, вот как бы таким боевым, скажем. Простой, такой искренний и человек, вот такой патриот, вот прям все его, сущность его была, он же из Акташа из нашего, правильно? То есть это человек, вот такой, знаешь, русский человек, который не хвалится своими достижениями и своими наградами, но все вокруг знают, что он человек с большой буквы. Геннадий Денисов 2023 елның 14 сентябрендә вафат була. Ул Афганстандагы хәрби компаниядә катнаша, ул вакытта аңа 22 яш кенә була. Гомернең соңгы елларында сугышчан туганлык ветераннар оешмасын җитәкли. Мәктәп укытучысы булып эшләргә, нефтчеләрнең сак предприятиеләре белән җитәкчелек итәргә һәм туган авылының башлыгы булырга өлгерә. Геннадий Денисов рус акташында җирләнгән. Хәзер аның исемен йөрткән икенче вакыйга бокс турниры, чара сугышчылар мемориалына чәчәкләр
солдан башланды. Хайкер янында катнашучылар, ауыл халкы, ярышларны ойыштыручылар һәм сугышчан туганлык әгъзалары җыелды. Остались без командира. Сейчас сделаем мы его продолжаем, и чтобы помнить, и проводим различные конкурсы, турниры, соревнования. Впереди у нас соревнования по управлению беспилотными летательными аппаратами. Соңғы ярышлар май ахырында Әлмәт кванториумында узашақ, ә бокс бойынша турнирға бүтін Татарстаннан 60-тан артық қатнашушы жиылды. Келешекте барлық истәлікли вақиғаларыны традицион ғына түгіл, әйіліна бірнеше тапқыр үткәрергә тілейлер. Сатып алып ремонтлаған, хәмінә инде 30 ел дәуамында автоюриш колоннасын жетекли Лина Горскила үзенең ретро автомобилендә жиңу парадында қатнаша. Бұл эшкә аны нәрсә этерген? 1990 елда Юрий Илюхин хезмәттәшләреннән Курган өлкәсендә ГАЗ-67 ретро автомобиле барлыгын белә. Хаманы сатып алырга карар итә. Ул вакытта машина эшләмәгән булган. Яңа хуҗа транспортны төзәтер өчен бик күп көч куя. Күбесе иратның елына бер тапкыр җиңү көнендә автоюриштә катнашу өчен машинага акча түккәнен аңламый. Друзья спрашивали, которые делали машину: Юр, зачем тебе эта машина нужна? Я говорю, слушай, вот я говорю, Новый год один раз в году, ты же, говорю, елку ставишь, а я, говорю, взял, чтобы раз в году на 9 мая проехать по городу и чтобы сохранилась память о наших дедах и отцах. Ретро эште бик күп нюанслар барды Юрий Илюхин. Ул вакытта аңа бәхет йылмая һәм машинадагы күп кенә детальләр штатлы һәм үзенеке булып чыга. Ират автомобильнең бөтен техник өлешен генә түгел, ә аның тарихын да җентекләп өйрәнә. Беренче тапкыр парадта җиңүнең 70 еллыгын бәйрәм иткәндә катнаша. Моның өчен Әлмәт районыннан хәрби автомобильләр арендалап тора. 5 елдан соң Юрий Илюхин үзенең ремонтланган ГАЗ-67 машинасында катнаша. Ират хәрби техниканы ремонтлауда катнашкан һәркемгә рәхмәтен белдерә. Баулыда Урманфест экологик фестивале үтте. Әлеге акция бүтін Татарстан бойынша уза, шарада 1000-нән артық кеше қатнашты. 50 мең ылыслы үсенте утыртылды. Баулыда табиғи ресурсларны тулыландыру һәм соклауға, шулай ук жәмғиәтне экологияны яхшыртуға жәлеп итүгә юнәлдерелгән Урманфест хайрия акциясы ойыштырылды. Болытлы һава торышы булуга карамастан, акциядә 1000-нән артык кеше, шул исәптән хезмәт коллективлары, волонтерлар катнашты. Акцияның идея илһамчысы Фаил Әхмәтханов, ул 5 ел дәвамында бүтән Татарстан буенча шундый экофестивальләр оештыра. В основном мы проводим рядом с Казанью, получается. Күбесенчә без Казан янында үткәрәбез. Быел биредә Баулы районында үткәрергә булдык. Бу чарадан соң Петрәч районында һәм 18 май көнне Менделеевск районында узачак. Гомумән без үзебез өчен 300-500 агач утыртыны һәм 10 000 кеше җәлеп итүне максат итеп куябыз. Мондый экологик чараны көз көне дә уздыру планлаштырыла. Чарага яхшы кәйф булдыру өчен артистлар, балалар өчен аниматорлар чакырылган иде. Шулай ук катнашучылар пылау, солдат бутқасы, шәй һәм пироклар белән сыйландылар. Азнакайда бейік жиңуның 79 еллығы оңайынан район башлығы кубыгына бадминтон бойынша ошық турнир өтті. Еш бадминтончылар үзләренең ұсталықларын күрсеттілер, тулырақ алдағы сюжеті бізді. Бүйік жиңуның 79 еллығы оңайынан Азнакай муниципаль районы башлығы кубыгына бадминтон бойынша ошық турнир ойыштырылды. Онда 50-ләп бала үзләренең ұсталықларын күрсеттілер. Бұнда енді үзләрінің зор үлеш кертәләр. Өзебезнең тренерларыбыз, аларға мына бик зор рахмет. Шулай тұрып балаларына тренировать кенге. Шуңа күрә енді әтенелерге рахмет. Мына балаларына шы бадминтон ярышларына һәм енді тренировкаларға йөрткәннәренә тілес келә енді бүгін мына балалар шы ярыштан барып тек яхшы кәйф кенә алсыннар. Һәм енді бәлә қазаларсыз шы ярышларын үткәрергә. Турнир ойышқан түсте барды. Әйтергә кирәк, Шотыртау арена спорт комплексында бадминтон белән шөгыльләнү елдан ел үсеш ала. Шулай булмыйча мөмкин дә түгел. 30 елдан артык инде бадминтон җәйге олимпия программасына кертелде. Һәм һәр ярыш бу уеннарны популярлаштыру максатыннан үткәрелә. Ярышлар берничә мәйданчыкта мавыктыргыч төсте барды. Уеннар уңышлы тәмамланып, турнир нәтиҗәләре буенча җиңүчеләр район башлыгы кубогына ия булдылар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.